Ел сайын Тынычлык бистеси мәчетендә изге күңелле Саматовлар гаиләсе ифтар мәҗлесләре оештыра. Быел да изге күңелле шәһәрдәшләребез 60 мөселманны бер табынга җыйды. Мәчет биләмәсендә авыз ачуга кадәр кайнар пылау әзерләнде. Без бүген ифтарга плов пешерәбез. Ел сайын үткәрелә торган мәҗлес мероприятие, бәйрәм. Шуңа күрә быел да ураза вакытында ифтар уздырырга уйладык. Бу мәчеттә инде менә булай оештыру безнең әле шушы здание төзегәч, шушы зданиедә үткәрә башладык инде. Ел сайын хәзер 3 ел була инде хәзер бу зданиедә. Булай мәчеттә үзләрендә центральный мәчеттә, үзәк мәчеттә үткәрәдек. Иратлар күңел биреп пылау әзерләгәндә хатын-кызлар өстәлләр корып табын киләде. 2 ел элек дини мәҗлесләр уздыру өчен мәчет территориясендә махсус бина төзелгән. Рамазан ае дәвамында биредә көн саен ифтарлар уздырыла. Мөмкинчелеге булган һәркем ураза тотучылар өчен табын әзерли. Көнен билгеләп алдан чиратка язылып куялар ди мәхәллә имамы. Безнең мирный мөселманнар бу нигә бик активны гына кушылдылар. Инде 9 апрельдән алып ана бүгенсенге хәтле һәр көнне диярлек ифтар ашлары үткәрелә. 50-60 кеше һәр көнне булалар. Менә мәхәллә халкы кайберләре икәүләп, кайберләре шулай бергә җыелып, кайберсе үзегенә менә шушындай ашлар үткәрәләр. Рөстәм хәзрәт үтемле вәгазьләр укыды, азан тавышыннан соң авыз ачып ахшам намазына бастылар. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.